Мин сезгә ничек булыша алам? Валисе, нишләвен бу? Вальпны тыйгыз, Шевали әфәнде. Бу вайп минем өчен түгел. Нинди музыка тыңлыйсың син? Шуны да белмисезме? Юк, белмим. Вольфганг Амадей Моцартның Төрек маршы бу. 11-нче ля мажор фортепиано сонатасының 3-нче өлеше. Классика. Абау, бигрәк катлаулы. Заманча музыка куй әле. 3 секунд. Менә монысы безнеңчә инде. Мондый музыка яратуыгыз сезнең алдынгы булырга теләгегез турында сөйли. Килешәм. Ә син классика яратасың дип аңладым. Минем плейлистта төрле музыка бар. Ә классик көйләр турында кызыклы факт әйтә алам. Ну, әйтсен. Классик музыка тыңлаган үсемлекләр тизрәк үсә. Ә авыр көйдән алар һәлак була. Нәрсә? Үсемлекләр музыка тыңлый дисеңме? Нәкъ шулай. Музыканың хайваннарга да тәэсире бар. Беләсегез килсә, салмак көй тыңлаган сыер сөтне күбрәк бирә. Килдермәле, Алисе. Галимнәр дәлилләгән. Музыка кешеләрне дә бәхетле итәргә сәләтле. Онысын мин дә беләм. Үземә ошаган җырны көннәр буе көйләп йөри алам. Роллы пицца шаурма миңа кирәкми, дөньяда иң яраткан ризык ул манты. Это манты, это манты, это манты, это манты, это манты, это манты. Әйе, колак суалчаны керә димәк. Нинди суалчан? Инглизләр колакта гел яңгырап торган җырны колак суалчаны дип йөртә. Аңладым. Минем дә шундый суалчан булырдай көй язасым килә. Әллә музыка мәктәбенә укырга керергә инде. Көй язу өчен музыкаль белем мәҗбүри түгел. Мәсәлән, Beatles төркеме музыкантлары ноталарны белмәгән. Хәзер көйләрне телефон ярдәмендә дә язарга була бит. Изи, ошыймы, Алисе? Начар түгел. Көйнең темпын тизләтеп, тональностен үзгәртеп, ахырдан арпеджио кулланып, 8-нче такттагы диссонансны алып атсагыз, тагын да яхшырак булыр кебек. Сине анлар өчен музыкаль белемсез булмый. Арпеджио. Шәп, миңа ошый.